Хәерле кич. Эфирда бездә кунакта сәхифәсе. Авыл хуҗалыгы кышлатуга киреп бара. Игенчелектә эшләр тәмамланды дип әйтергә була, берничә хуҗалыкта көнбагыш урыгына калып килә, терлекчелек инде кышлатуга күчте. Бүген авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре башкарылган эшләрне барлап, анализ ясап, киләчәккә планнар билгеләй. Кунагыбыз да район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Азгарович Вәлиев. Хәерле кич, Ринат Азгарович. Хәерле кич. Ринат Азгарович, игенчелектә сезон тәмамлану алдында тора. Менә тармакны нинди үзгәрешләр, нинди яңалыклар белән үткәреп җибәрәсез һәм нинди хезмәт уңышлары белән сезонны төгәллисез? 2019 ел авыл хуҗалыгы өчен начар ел булды дип әйтеп булмый. Без 47463 гектарда бөртекле һәм козаклы культуралар үстереп, һәр гектарыннан 29 центнер уңыш җыеп алып, тугай җыем 137700 тонна тәшкил итте. Бу узган ел белән чагыштырып китсәк, 14 тоннага артыграк. Безнең җир мәйданына нәзәрәк булса да, уңыш күбрәк булу сәбәпле шушындай яхшы күрсәткечләргә ирештек. Бүгенге көндә әле 15 мең гектарда техник культуралар үстергән идек. Шуның 8755 гектарда гомбагыш культурасын бүгенге көндә урып җыю эшләре бара. Аның где-то 4000 гектарда алынып, уртача уңыш 17 центнер. Шулай ук уртача начар күрсәткеч түгел. Шушы көннәр хәзер түбән температурага кирип киткәчтен, шушы атна-ун көндә алып бетәргә без дип ышанабыз. Менә бу температура түбәнәю көнбагышка, культурага начар тәэсир ясаймы, уңышны киметмиме? Юк, бу бер нинди начар дә юк. Түбән температура безнең инде нәрсәгә задержка булды. Безнең һава температурасы яңгырлар күп булу сәбәпле басуларга кирип булмады. Көнбагышның дымлыгы югары булды, комбайннар ялмады. Бу түбән булу, бу беренчедән дымлыкны киметә көнбагышның, шулай ук басукырларда комбайннарга йөрергә уңайлы Җирлек тудыра. Җирлек тудыра. Соңгы елларда район авыл хуҗалыгына зур инвестициялар кертелә. Менә бу өлкәгә тукталып үтсәгез иде. Шуннан да соңгы 3 ел дип әйтергә кирәк, район авыл хуҗалыгына күп инвестиция, ул техника яңарту булсынмы, ашлама алу булсынмы, семена, орлык яңарту булсынмы, безнең инде менә шушы соңгы елларда кергән инвесторларның инвестициясынан безнең соңгы 2 елда менә Август Муслим агрофирмасы, шулай ук Агросила һәм Туганьяк инвесторлары, аннан соң Агромастер тоже безнең инвестор. Улар инде безнең соңгы ел 1-3 елга гына алсак та, авыл хуҗалыгына 2 миллиардтан артык инвестиция. Моның иң күп өлеше Август Муслим хуҗалыгына туры килә. Алар яңадан кирип, бүтән техникаларны яңадан яңартып, яңа тракторлар, яңа чәчкечләр, яңа комбайннар алып, бүтән булган техникаларда алга киткән оешмаларның иң соңгы модельләре дип әйтергә кирәк. Безнең техника яңартуга менә соңгы әле 19 елны гына санап китсәк тә, безнең районга 20 яңа комбайн августка кайтты. 4 зур игәлекле трактор, шулай ук 5 посевной комплекс барго агрегатлары кайтты. Шуның белән бердән августка гына түгел, безнең бүтән хуҗалыкларда быел безнең Исламов, Авзалов, Шәңгәрәев кебек хуҗалыкларга да бершәр яңа комбайн кайтты. Шулай ук Елазагында Туганьяк агрофирмасына зур куәтле трактор алып кайттылар. Инвестицияларга килсәк, соңгы 3 елда без 19, 18, 17 елда алсак, біз 60 килограммнан һәр гектарға 19 елда 72 килограмм тәэсир итүче матдәдә ашлама. Бу шулай ук югары күрсәткеч, республика 70 дип рекомендация бирә, ләкин күп районнар аңа җитештермәй. Безнең соңгы елда 60тан 3 ел элекне карасак, безнең 30 килограмм тәшкил итә. Бу инде 2 тапкырга артыграк дигән сүз. Бу инде шулай ук бу күрсәткеч менә шушы уңышның артуына да китергән күрсәткечләрнең берсе. Шулай ук барлык хуҗалыкларда дип әйтергә кирәк, Август кына түгел, Туганьяк, Август, Намус, Исламов, Авзалов, Аюпов, Нуртинов хуҗалыкларда елдан-ел чәчүлек орлык материалларын яңарту белән эшлиләр. Безнең ел сайын быел алсак 1200 тонна югары репродукциялы семена сатып алынды. Узган ел бу күрсәткеч 2200-гә. Шуңа безнең районда түбән репродукциялы семеналар юк дисәк тә була.
Шул вакытта үзебездә шул орлыкчылык белән шөгыльләнүче хуҗалыкларда бар Шул дип беләбез. вакытта янди хуҗалык та бар, үзенең Абзал фермер хуҗалыгы, ул менә 3нче ел инде ассоциация элитный семена сафына кирип, югары репродукциялар үрчетергә алып, аларны үз басуларында үрчетеп, хуҗалыкларга сата. Үзебезнең районга, күрше районнарга да чыга башлады хәзер. Чөнки спрос бар. Бүтән кеше дә аңлый, югары репродукцияны чәксәң, югары уңышка ирешеп буласың. Аннан соң инде кошчылык тармагына да күп инвестициялар кертелде. Безнең соңгы елларда район буенча бүгенге көндә 27 фермер хуҗалыгы кошчылык тармагында эшли. Алар ел сайын где-то 3-5 миллионга торак ремонтлап, яңа тораклар сафка бастырып эшләп киләләр. Шулай ук безнең зур хуҗалыклардан Шәңгәрәев фермер хуҗалыгы ел сайын 50 миллионнан алып 100 миллионга хәтлек инвестиция кертеп, үзенең продукциясын арттыруга этәргеч ясый. Кошчыларның бүген эш тәҗрибәсе республикада үрнәк итеп куела һәм менә аларның тагын нинди күрсәткечләре бар, алар турында ни әйтерсез? Белүебезчә, бер Шәңгәрәев кына түгел, кошчылык белән шөгыльләнүчеләр тагын бик күп дип беләбез. Һәм алар арасында яңалар, яшь мәкәрләр дә килеп керде. Әйе, шуннан да безнең район кошчылык продукциясе җитештерү буенча алдынгы республика буенча алдынгы урыннарны алып бара. Без кошчылык ите җитештерү буенча республика күләмендә 7нче урында торабыз. Безнең инде ел сайын кошчы фермерлар артып килә. Безнең яңа фермерлардан яңа дип әйтмим инде, алар 1-2 ел эшләгәннәр дә бар. Муллагалиев фермер хуҗалыгы әле ул быел гына эшен башлады. Зиннуров Илгиз фермер хуҗалыгы 2 ел ул инде безнең ваминнан калган бушап калган торакларны алып, анда реконструкция ясап, шушы тармакны җәйлдереп җибәрде. Шулай ук анда халыкны эш белән тәэмин итте. Шулай ук безнең үсеп килүче Баширов фермер хуҗалыгы, ул инде 3 ел шөгыльләнә, Әмәкәй авыл җирлегендә елдан ел үсә. Карамов, Сайфуллин кебек фермер хуҗалыклар. Санап китсәң күп инде әйтәм, 27 хуҗалык исәпләнә безнең районда. Безгә инде шулай ук бүтән республикалардан килеп тә тәҗрибә уртаклашырга киләләр. Әле быел күрше Башкортстан Республикасында да килеп киттеләр, күрше районнардан килеп тәҗрибәләрен чикшләп китергә, шундый тәҗрибәләр уртаклашабыз. Менә авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүдә һәм хәзерләүдә гаилә фермаларының һәм крестьян фермер хуҗалыкларында өлеше зур дип беләбез. Аларга да тукталып үтсәгез иде. Дәүләт тарафыннан башлангыч фермер хуҗалыкларына, шулай гаилә фермаларына грантлар бирелә. Алар инде безнең район фермерлары бик актив катнашып бу программаларда. Без инде грантлар программасы буенча 12нче урында торабыз республика буенча. Безнең 19нчы елда гына санап китсәк тә 6 фермер хуҗалыгыбыз грантта катнашып, 3 фермер хуҗалыгыбыз башлангыч фермер хуҗалыгы направлениесендә булса, алар ичесенә бергә 6 миллионлык грант атып бүгенге көндә эшләрен башладылар. 3 фермер хуҗалыгы дәвам итүче фермер, гаилә фермасы ягъни, алар инде үз эшләрен дәвам итер өчен 22 миллион сум күләмендә грант алып, төрле тармакта эшлиләр. Кошчылык тармагы да бар. Безнең Муллагалиев белән Баширов кошчылык тармагында алып быел эшләсә, Калимуллиннар алар терлекчелек тармагында, алар 50 баш савым сыерга грант тотып, менә бүгенге көндә Тигелдә авылында яңа корпус төзеп киләләр. Алар 5 декабрь аенда менә сафка бастырып эшләтеп җибәрергә дигән планнар. Инде терлекчелек турында сүз чыккан икән, бүген сөт җитештерү кооперативлары, сөт юнәлешендә кооперативлар да төзелеп килә дип ишеттек. Менә бу темага да киңрәк тукталсагыз иде. Сөт җитештерүгә килсәк, безнең терлекчелекне кыскача сөйләп китсәк, безнең 5070 баш мөгезләре терлек исәпләнә, шуның 1672 савым сыер. Без көнлек 20 тонна сөт савып алабыз. Ел әйләнәсендә бүгенге көндә без 10 000 тоннадан сөт җитештердек. Шуннан да сөтчелек тармагында безнең кооперативлар эшләп киләләр. Безнең инде белгәнегезчә Фаиза кооперативы Мөслимнең күп өлешен сөт җыючы булып тора. Аның инде безнең Мөслим
süt zavodunu alıp, özünün anın şahsi tügülde olunda faiz kooperativinde süt işkärtü bilen şogullana. Ol günlük 50 tonnadan ol bizden tügül bizning көрші районlardan da ham şolay халыктан da süt jyp şunu işkärtip realizatsiyası edip ettirek kirek. Andan soň ettirek kirek bu kooperativga bizning hazır näşeden kirek kooperativ ol bitinde kooperativga biz hazır süt satuşlar kooperativga kirgeçten alar süt beýasin 1-2 sımga köterige mümkinlik bere. Şunun üstünlüğü var indi kooperatifnin. Nerse beraberine? Subsidiya beraberine. Bizning bugünkü kunda 20-21 sımga süt izdava etseler, bu kooperatifga kirgen hojalıklar, şahsi hojalıklar şolay devlet tarafından subsidiya kooperatifga beriladi, ol ýogaryrak beýden süt satyp ala. Şahsi 21 sım bolsa, 23 sımdan gidete ulana tuli. Birgene kooperativ mi bizde faiz gına mı? Faiz süt boyunca faiz gına. Tagın bir qurşuluk tarmagında Agrolider kooperativ işlep kile. Indi ol soňga bir 3 ýyl işlep kile. Bizning Hamadi işini erik. Fermer hojalygy bazasında qoz östürүү bilen aňy направлениесinde aňy özüniň sogum cexi var. Ol şolay ýok aňyň sastavynda köpgene qurşular bizning aňyň sastavynda tura. Направлениесini çek ol fermerlarga Qazbapkiler çağırıp bire. Şolay ýok türlü programmalar bilen awul halky bilen de işleýär. 4-1 programmasa işitgenigiz bar indi. Belki 4 bapka bireler de östürüp şonuň birsin keri gaýtaralar. Işesi özüne halat ege şonday türlü направлениялар bilen işleýär. Şolay ýok görşü tire raýonlarynda da tämin eteler. Östürüp bireler, sogum çakynda soýup berүүде garalgan indelerniň. Türlüçe kelişeler indi özleri. Mine bugün awul hojalygynda iş başlawçylarga şuluk indi köpden aýyşyp işlep kirgen fermerlerga da ýerdemde aýyşdyrylýan hökümetimiz tarapyndan diýip biz mine bu hökümet ýerdemi turunda da toktalyp ötsegiz idi. Bizning işmekerlik bilen şugullanýanlar, fermerlik harekatine goşulýanlar nindi ýerdemden, nindi programmalardan kullanala. Şundan da döwletniň awul hojalygy tarmagyna ýerdemleri beýik köp. Anyň aýtyp gitken şeýinde grantlardan başlasak, bizning başlangıç fermerlarga grant berilýär türlü направлениеда, terlikçilik, qurşuluk, egençilik. Endigine awul hojalygy tarmagyny alsak da, löwey tarmakda işlep bolar. Bu başlangıç grantlaryň summasi bizning 1,5 miliondan 3 milionga hatlyk summa teşkil etýär. Munda endi biz biznes plan her telek bildirүүçi biznes plan ýasap, Mensilhos komissiýasynda any ýoklap, şonuň bilen şonda ýerdem alyp bolar. Andan soň endi işlep kilüşe fermerlarga munda endi söz bara 2 ýyldan artyk işlegen fermer hojalyklary turunda aýla fermasy granty bar. Anyň summasy köbrek. Ol bizning bu ýyl 10 milliondan 30 millionga hatlyk teşkil etdi. Munyň тоже направлениялары бик köp. Munda goş ortgana tugel, goýan üstürüde bar, ýer işkärtüde bar, pişen üstürüde bar degen направлениялары köp. Şoňa endi bu programlarda aktif gatnaşyrga tyrşabız. Awul halky bilen işleýbiz. Mine bu ýyldan ali bizning küzden gine birinji tapyr Nats proýekt diýip aýtabys endi Agro Startup degen ýa programma işlep gitdi. Anda тоже bizning bir hojalyk gatnaşyp 24 baş sawum seýerine grant tutdy. 3 million köleminde. Şoňa endi programmalar bik köp. Biz bütünsinde aktif gatnaşyrga tyrşabys. Andan soň endi kooperativ programmalary soňky ýyllarda aktivlaşdy diýip etdirek kerek. Başlangıç kooperativ programmasy bar, hem üsüp kilişi kooperativ programmalar var. Тоже summasi bilen aýrylar. Munda endi başlangıç kooperativ 10 millionga hatlyk bolsa, üsüp kilişi kooperativ 70 millionga hatlyk kölemde subsidiýa alyp işlep bolar. Bizning bu programmada bu ýyl faizi kooperativ gatnaşyp, ol 42 million grant tutdy. Allah berse, Tügül dowlunda bizning sır ýetişdirүү cexi işlew направлениесinde bolajak bu ýerdem. Şolay endi fermer hojalyklaryna tügül bizning şahsi işmekerlerge, şahsi hojalyklarga da ýerdem bik köp awul hojalygy ministrlik tarapyndan 3 syýyrdan 5 syýyrga hatlyk asrawyçy hojalyklarga mal syýyr başyna berilen turgan subsidiýa bar. O bu ýyl 3000 sumdan bir başga 3000 sumdan 5000 sumga hatlyk teşkil etdi. Bizning raýon boýunça gına 11 million köleminde subsidiýa alındy şu направление boýunça. Andan soň 5 hem artyk syýr asrawyçy şahsi işmekerler mini ferma tüzürge
акча бирелә. Анда инде 3 сыер асраган булса 200 мең, әгәр дә 5 сыер була икән 400 мең күләмендә субсидия алып, ихатасында мини-ферма төзергә шушындай акча бирелә. Безнең райондашларыбыз быел 8 хуҗалык катнашып җиңеп чыктылар. Алар бүген көндә кайберсе төзеп бетерден, кайберсе төзеп киләләр. Шуның белән беррәттән терлекчелек тармагына түгел, әле кошчылыкка да ярдәм бар. Шәхси эшмәкәрләргә безнең тавык, үрдәк, каз асраучыларга тоже субсидиялар бирелә. 50 баштан 100 башка хәтлек алгач, алган һәр башка бройлер чипи булса 30 сум күләмендә һәр башка бирелә. Моның буенча инде тоже безнең район актив алып, 1,5 миллион субсидия алдылар. Шуның белән беррәттән авыл хуҗалыгына калган яшь белгечләр белән тәэмин итүгә дә авыл хуҗалыгы министрлыгының ярдәме бар. Безнең инде югары уку йортына кергән студентларга дип әйтик, алар әгәр дә моннан бер фермер хуҗалыгы белән или авыл хуҗалыгы оешмасы белән договор төзеп китәләр икән, 10 мең күләмендә ай саен стипендия түләп барыла. Моның инде 5 меңен хуҗалык үзе күтәрә, 5 меңен субсидия тарафыннан Минсельхоз бирә. Моның инде төп тәвәләге бар. Кайткач инде ул 3 ел эшләргә тиеш шушы хуҗалыкта. Аннан соң әле кайткачтан бер тапкыр бирелә торган субсидия каралган. Ул пока быел 300 мең күләмендә тәшкил итте. Шул таләпләре шул, кайткач шул 3 ел эшләргә тиеш инде хуҗалыкта. Алдагы елларда ул күләм артыр дип көтәбез инде. Һәм Җанат Азгар шушы көннәрдә безнең авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көне билгеләп үтелә районда. Менә бу уңайдан безнең авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә әйтер сүзегез, теләкләрегез бардыр бәлки. Бар әлбәттә. Шушы форсаттан файдаланып инде минем барлык райондагы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен шушы матур бәйрәм белән котлап китәсем килә. Аларга беренчедән бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Барлык хезмәт куйган авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә бик зур рәхмәт. Без бу уңышка аларның эшчәнлегенә генә карап ирештек инде. Аларга эшләрендә уңышлар, иң беренче саулык, сәламәтлек телисем килә. Семья бәхете эшләрендә тагын да зуррак күрсәткечләргә ирешеп, бергә матур итеп эшләргә, алдагы елларны да тагын да матуррак күрсәткечләр белән быел әйбәт кенә төгәлләп, яңа елга аяк басырга инде. Бик зур бәйрәм белән барыгызны да авыл хуҗалыгы хезмәткәннәре көне сезгә иң изге теләкләр. Сезне дә бәйрәмегез белән котлыйбыз, эшегездә уңышлар телибез. Бүген бездә кунакта район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Азгарович Вәлиев булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.